20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлыки хәзер булачак темалар турында. Көшіш шыры болмаяшақ. Было принято решение отказаться от переходного периода и начать применять новые наименования высшего должностного лица после вступления в силу рассматриваемого сегодня проекта закона Республики Татарстан. Дәүләт Советы депутатлары Татарстан Конституциясына үзгәрешләр кертү турындагы канунны кабул итте. Тулырак Гөлназ Сәйфетдинова. Тагын этләр тешләгән. И самое моего больное место, куда она меня укусила. Татарстан буйлап кешеләргә этләр ташлану фактлары теркәлә башлады. Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Бүген иртән Казанда су үткәргеч челтәрләрендә 2 зур авария килеп чыкты. Эштә идем, менә эштән кайттым да килдем, су юк. Моны нәрсә белән аңлаталар? Шулпан Касымова ачыклады. Бу уеннарда җиңелүчеләр юк, барысы да алдынган. Мөмкинлекләре шикләнгән дип әйтергә телем дәйләми. Мөмкинлекләре шикле спортчыларның җиңү шатлыгын Инзилә Хусаинова да уртаклашты. Бүген Дәүләт Советы сессиясының быелга беренче утырышында депутатлар Татарстан Конституциясына үзгәрешләр кертү турындагы канунны кабул итте һәм бу эшне төгәлләде дип әйтергә була. Алар төп закондагы маддәләрнең яртысына, ягъни 60-ына кагыла. Республика өчен мөһиме Татарстанның югары вазифаи заты атамасы буенча күчеш чоры булмаячагы ачыкланды. Конституциягә үзгәреш кертелгәч, рәис сүзе яңа атама буларак кулланыла башлый. Бүген кабул ителгән үзгәрешләрнең асылы турында Гөлназ Сәйфетдинова. В работе нашего заседания принимают участие президент Республики Татарстан, премьер-министр Республики Татарстан, члены правительства. Дәүләт Советы сессиясының көн тәртибенә 15 мәсьәлә чыгарылган иде. Иң мөһиме Конституциягә үзгәрешләр кертү буенча канун проекты. Әлеге мәсьәлә буенча Дәүләт Курылышы комитеты рәисе Альберт Хәбибуллин сүз алды. Республика Конституциясы 7 бүлек 126 маддәдән тора. Шуның 6 бүлеге һәм 60 маддәсе үзгәреш кичерәчәк ди ул. Аларның берсе Татарстанның югары вазифаи заты атамасына кагыла. Принятым в декабре законом Республики Татарстан номер 109 были внесены изменения в Конституцию. Декабрьдә кабул ителгән 109-нчы закон буенча Татарстанның җитәкчесен рәис дип атау хәл ителде. Шул ук вакытта моның өчен күчеш чоры каралган иде һәм яңа атама республиканың яңадан сайланган җитәкчесенә карата гына кулланылырга тиеш иде. Өстәмә рәвештә җыелып киңәшләшкәннән соң күчеш чорыннан баш тартырга кирәк дип хәл ителде. Димәк, республика җитәкчесе инде быел ук рәис дип атала башлаячак. Переходной период деген статьяны кишин югалту дип кабул иттик. Бу инде бер трагедия да түгел. Конституцияның нигезе, аның нигезе Татарстан Республикасы дәүләт, государство деген сүзләре калды. Дәүләт, без дәүләт булдык, дәүләт булып калдык. Конституцияда 2 яңа мәддә барлыкка килде, 25-і үз көчен югалтачак. Республикада прокурорлар Федерация Советы белән киңәшләшкәннән соң билгеләнәчәк һәм Генераль прокуратура төбәкләр белән килештермәячәк. Вазифаларыннан Россия президенты азат итә. Үз эшен туктаткан Конституция суды урынына Конституция Советы булдыру турында яңа мәддә барлыкка килә. Республика җитәкчесе үз вәкаләтләрен башкарганда дәүләт телләрен кулланырга тиеш дигән таләп кертелә. Спорили, доказывали, находили приемлемое решение в этой обстановке. Я предлагаю поддержать предложение комитета о том, чтобы сейчас не политизировать этот вопрос без выступлений. Они практически повторяться будут, которые были сказаны нашими депутатами. Все это постарались максимально учесть. Үзгәрешләр күпчелек тавыш белән кабул ителде. 73 депутат хуплап тавыш бирде, 9-ы каршы иде, 1-се катнашмады. Шулай да үз фикерен җиткерүче депутат булды. Конституциягә без төзәтмәләр керттек. Күпчелек тавыш белән. Яңгырдан соң су септергә төзәп бермиләр. Ләкин бер фикер кала. Бер ниндидер бер юшкын кала күңелдә. Шушы төзәтмәләрдән соң бу Конституция нәрсә ул? Безне гап-гади бер Россия өлкәсе белән тигезләштереп, тәңгәләштереп куймадылармы? Әлбәттә шулай. Де факто без инде ниндидер бер
гади генә өлкәдән әллә ни аерылып та тормыйбыз. Әлбәттә, кайбер символлар әле калды, Аллага шөкер, ләкин асылда безнең аерымлык бик күпкә юкка чыкты. Конституцияга үзгәрешләр кертү турындагы закон проектын Татарстан президенты бүген имзалады. Ул басылып чыкканнан соң 10 көннән гамәлгә керә. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин Россиядә халык санын алу нәтиҗәләренә карата үз фикерен җиткерде. Росстат мәгълүматы буенча илдә соңгы 10 елда татарлар якынча 600 мең кешегә кимегән, туган телен белүчеләр саны 1 миллионга азая. Парламент җитәкчесе җәмәгатьчелекнең бу уңайдан борчылуын аңлыйм ди. Ул да узган халык санын алуны оештыруга карата канәгатьсезлеген белдерде һәм соннарга анализ ясарга кушты. Бүген сессиядә кайбер депутатлар бу уңайдан уй теләкләре белән дә бүлеште. Проблема башка милләтләргә дә кагылуын искәртәләр. Сез һәрберегез беләсез, менә миңа үземә килмәделәр бернинди санаучылар да. Мин электрон услуга аша хәбәр иттем. Һәм бик күпләр бит ул электрон вариант белән җибәрүне белми. Димәк, аны алганнар паспортный столдан манда милиция мәгълүматларыннан анда бернинди милләт тә һәм нинди телдә сөйләшү дә язылмый. Менә бу перепись безгә генә кагылмый. Чуашларның 25% кимегән, удмуртларның 30%, Мордва, Мари, Идел, Урал регионындагы бөтен халык коточкыч кимегән. Ни өчен кимегән? Димәк, бер федераль закон кирәк. Аны ничек формалаштырырга, бәлки анда инде юристлар ярдәм итәр. Аз санлы халыкларның үзенчәлеген саклау, ягъни идентичностьны һәм телләрен, культураларын саклау турында федераль закон кирәк. Я тоже в числе тех, кто дает оценку прошедшей переписи практически неудовлетворительной. Но мында отта да бар, тәртәдә дә бар. Үзебезнең татарлар шушы халыкара санын алуга бармаган кешеләр җавапсызлык күрсәттеләр. Андый да бар әйбер. Менә ВКТ җитәкчесе монда, Шайх Разиев, анализ ясагыз бу мәсьәләгә. И вот с Рустамом Нургалевичем мы вчера обсуждали этот вопрос. Он тоже очень переживает. На 1 миллион там сократилось людей, там 600 тысяч татар, я думаю, и русских тоже немало. Некачественная перепись прошла безответственно. Но это мы и сами чувствуем, что мы тоже к этому делу серьезно, вот так, ответственно, значит, не подключились своевременно. Во всяком случае, в нашей только республике. От татар можно было обратиться и по всей России, компактного проживания, значит, в регионах Российской Федерации. Давайте об этом думать будем. Готовьте предложения. Обсуждается этот вопрос в обществе. Очень обеспокоенно и в Башкирии, и в других субъектах. Яршалының мәктәп ишек алдында укучы балага эт ташланган 12 яшьлек малай дәрестән соң өенә кайтырга чыккан була. Этләрне күреп, сыйпап карарга уйлый. Укучы малай әйтүенчә, алар мәктәп янында моңарчыда йөргән, ләкин кешегә тигәннәре булмый. Эт малайның муенын тешләгән. Баланы хастаханәгә алып китәләр. Этне аулаучылар килеп приютка илтә. Баулыда исә нәкъ шәһәр үзәгендә эт 10 яшьлек малайны талаган. Әнисе сүзләренчә, баланың көндез спорт түгәрәгенә барышы була. Базар аша үткәндә аңа эт ташлана, малайның аягын җәрәхәтли. Этләр мәсьәләсе Казан читендәге Восточный бистәсендә дә кискен тора. Монда яшәүчеләр бер этнең хуҗасын җаваплылыкка тарта алмый интегә. Халык әйтүенчә, ул инде 6 һәм 11 яшьлек 2 баланы тешләгән. Берсенең кул-аякларын җәрәхәтли, икенчесенең башын яралый. Полициягә гариза ясалар да, әлегәчә чара күрүче булмаган. Ни өчен эт бар, җаваплылык юк соң? Бу хакта Рания Абдрахманова. Вот это как раз таки самое мое больное место, куда она меня укусила. 11 яшьлек Максим моңа кадәр эттән курыкмаган. Хуҗалары белән узып барганнарын күрсә, сыйпарга ярыймы дип сорыйм ди. Бу юлы да шулай була. Я шел со школы. Мәктәптән кайтып бара идем. Ул минем арттан иярде. Хуҗасыннан сыйпарга ярыймы дип сорадым. Ул рөхсәт иткәч, якынрак килдем. Эт колагымны тешләп алды. Хуҗасы бу хәлне күреп этне куып җибәрә, әмма өенә таба атлаучы Максимны хайван куып тота.
Зыян күрүче гаилә әгъзалары сүзләренә караганда, икенче тапкыр эт Максимга нәкъ менә шушында механиклар урамы киселешендә һөҗүм итә. Аны этнең хуҗалары гына коткарып калган, әмма шуңа да карамастан мак-май малайның аякларын, ботларын тешләргә өлгерә. Малайны ашыгыч ярдәм машинасы алып китә. Уколлар ясыйлар, җәрәхәтләрен тегәләр. Гаилә полициягә гариза яза. Ничек инде ул шундый этне белә торып, шундый этең бар икән. Ничек аның белән тыныч кына поселок буенча йөреп була, аңламыйм мин аны. Бер ел элек Сәлимҗановлардан нәкъ шундый ук хәлдә кала. Урамда уйнап йөргән 6 яшьлек кызларына эт ташлана. Шаһитлар сүзенә караганда, хуҗасы янәшәдә генә булган. Минем кыз шул басып кала инде җылап. Ул аның өстенә сикереп, башын тешләгән булып чыга инде. Йыккан һәм башын тешләп шулай Башында теш эзләре бар иде. Башында теш изе бар инде. Аларда ашыгыч ярдәм машинасы белән ДРКБга алегә. Баланың җәрәхәтләрен тектерә, уколлар кадата. Анализлар ниндидер тапшырды. Ике гаилә зыян күргән, ике бала, ике очрак. Әмма икесендә дә сүз бер үк эт турында булып чыга. Зыян күргән гаиләләр моны видео күзәтү камераларыннан карап ачыклый. Этнең хуҗасын табалар, әмма полициягә язган гаризаның нәтиҗәсе булмады диләр. Эчке эшләр бүлегеннән ул тикшерү комитетына күчерелгән булып чыга. Алар хәлне контрольгә алган. Следственными органами Следственного комитета Российской Федерации. Россия тикшерү комитетының Татарстан буенча тикшерү органнары килеп чыккан хәлне тикшерә. Аның барлык нечкәлекләре ачыклана. Тикшерү нәтиҗәләре буенча тиешле чара күреләчәк. Бездә алар күрсәткән адрес буенча бардык, тик өйдә хуҗалар да, ишек алдында этләр дә күренмәде. Гәрчә күршеләре бу йортта балалары булган гаилә яшәвен һәм аларның ике этләре барлыгын әйтә. Агрессивные. Этләре явыз әйе, былтыр да бер баланы тешләгәннәр, быел да бер балага ташланганнар. Узган елларда гына социаль шелтерләрдә Казанның Юлиус Фучик урамыннан менә мондый видео таралды. Кадрдан күренгәнчә, телефон тотып барган мәктәп укучысына этләр өере ташлана. Бу тирәдә яшәүчеләр дә аларны күргәләгән. Собаки бегают. Монда этләр йөри, аларны ашатучылар да бар. Кай вакыт бик усал этләр дә күренгәли. Они бегают, конечно, это страшно. Уйласаң куркыныч, берәрсе ташланмас дип беркем дә әйтә алмый бит. Әмма сукба этләр малар, хуҗалары бармы, ачыклаучы юк. Тик ничек кенә булмасын, андыйлар эчендә, мондыйлар эчендә Дәүләт Думасы тарафыннан кабул ителгән федераль закон бар. 2018 елгы документ этләргә карашны төптән үзгәртте. Аларны хәзер атырга ярамый. Тотып, стерильләштереп, вакцина ясап, кире җибәрергә кирәк. Хуҗасы булган этләр турында айрым пункт язылган. Законда bütün пунктлар буенча язылган анда, bütün нәрсә бар. Без фақат шул законны үтәмибез. Чөнки этләр теге ничек әйтергә русча әйтсәң, поводок белән, намордник белән йөрергә тиеш. Йөрмәгән чиракта безнең гражданнар ул турыда беркая хәбәр итмиләр. Безнең әгәр дә без ул законның бөтенесен һәр пунктын үтәсәк, бернинди андый нәрсәләр килеп чыкмый. Исключительно полиция. Безнең гражданнар әгәр дә андый случай вакытында һәр вакыт обращаться итәргә тиеш полициягә, звонить итәргә тиешләр. Яңа закон кабул ителгәннән бирле республикада эт талау очраклары кимеми диярлек. 2020дә 10 меңнән артык, 2021дә 9 меңнән артык, 2022 елның әлегә 10 айы буенча саннар 8460. Ел нәтиҗәсен көтәбез. Әгәр дә инде менә битарафсыз булып урамга чыгарып җибәргән чиракта, менә монда тешләгән чиракта да бит кемнеңдер эте чыккан. Без бит инде этне тотабыз икән, син аңа җаваплы. Менә син үзеңнән алган машинаңа ничек җаваплы? Аның бит инде торышына да, аннан соң йөрү кагыйдәләре дә бар. Син этне тотасың икән, аны бит инде теләгәндә алып, теләгәндә чыгарып җибәреп, кешеләргә шушындый куркыныч, менә шушындый шартлар тудырасың икән, син аңа җавап бирергә тиеш. Хәзер республика хөкүмәте төрле регламентларны исәпкә алып, хуҗалык хайваннарга карата булган кагыйдәләрне көчәйтмәкче. Штраф артачак дип вәгъдә итәләр. Декабрьдә хайваннарны тоту турындагы федераль законга өстәмә кертелде. Анда хәзер 40 этләр турында аерым пункт бар. Аларга карата нинди чара күрергә икәне хәзер хәл ителәчәк. Әмма Восточный бистәсе халкы әлегә үз мәсьәләләренең хәл ителәчәгенә ышанмый. Штраф язганчы эт хуҗасын табып, аның гаебен ачыклыйсы бар. Беренче зыян күргән гаилә гариза язганнан соң 1 ел узган, чара күрелмәгән, икенче гаиләнең гаризасы гыйнвар башыннан бирле карала. Рания Абдрахманова, Сирина Сахапова, Алия Сабирова, Вадим Илларионов, Данил Филатов, Наиль Абдуллин, Яңа гасыр каналы.
Бүгін ертең Қозанда су өткәргіш шилтәрендә 2 зур авария келіп шықты. Мәскәү, Киров һәм авиатүзелеш районында бик күп йортлар, социаль оешмалар сусыз қалды. Ни гаҗәп, бу планлы эшләр белән бер көнгә туры килә. Ансы хакында халыкка алдан хәбәр ителгән иде. Шуңа балаларны бакчага китермәделәр, мәктәпләрдә дәресләр дә кыскартылды. Күбесе запаска дип тутырып калса да, су бетмәде. Авария килеп чыккан урамнарда яшәүчеләр исә шәй дә куеп эчә алмый. Су тутырылган техниканы көтәләр. Бу ни белән бәйле соң? Коммуналь шелтерләрнең тузган булуымы, әллә башка сәбәпме? Бу хакта Чулпан Касымова. С утра воды нету. Вот гости приходили не вовремя, что получилось, воды нет. Залесный урамында яшәүчеләр суның кинәт бетүе уңайсыз хәлгә калдырды. Савы саба юарга түгел, эшәргә дә юк диләр. Шуңа кешеләр йорт янына су китергәннәрен көтә. Мен эштән кайттым да килдем, су юк. İşte шуңа бик рәхмәтлебез, су бар. Аллага шөкер. Кемгә кирәк? Агып тора, чират юк. Похоже, во все округи нет воды. Так получается. Сказали, вроде как к 8 утра будет. Бүген ертән Горький шоссесі һәм жилплощадканың Рәхимов урамында авария килеп чыккан. Бик күп йортлар сусыз калды. Хәзер биредә 20гә якын техника һәм белгеч эшли. Бүген башкаланың Мәскәү һәм Киров районнарында су берүне туктату план буенча да каралган иде. Мы с утра пришли в детский сад, вот такой напор во всем детском саду. Казанның 279 балалар бакчасында краннардан су менә шулай бигә кергән ага. Басым юк ди җитәкчелек. Шуңа нәниләрне кабул итмәгәннәр. Моннан берничә көн элек аларга водоканал оешмасыннан 26-27 гыйнварда су булмый дип хәбәр иткәннәр. Мы, соответственно, написали ходатайство в отдел образования. Мәгариф бүлегенә хат юлладык. Алар безгә балаларны кабул итмәскә дип белдерде. Водоканал оешмасы белән элемтәдә торабыз. Алар җиткергән хәбәрдән соң иртәгә ничек эшләүебез билгеле булачак. Әлеге районда тагын 17 йортта су бетәргә тиеш була. Алар махсус исемлеккә кертелгән, подъездларга белдерелгәннәр. Әмма кешеләр су басымы кимесә дә бөтенләй бетмәде ди. Су тутырып калдык. Тик кирәге чыкмады. Бүген су бар. Иртәгә дә булыр дип үмитләнеп калабыз. Су бар, но әзрәк, давлениесе әзрәк иде. Суны туктатуның сәбәбе Восстание урамында су үткәргеч шелтәрен төзекләндерү. Монда эшләр төштән соң башланды. Построили на территории Химграда большой водопровод. Химград янында зур су үткәргеч төзелгән иде. Бүген аны үзәкләштерелгән шелтәргә тоташтыралар. Аның диаметры зур, шуңа суны туктатмыйча ясау мөмкин түгел. Кызганыч, планлы эшләр авария очрагы белән бер көнгә туры килде. Хезмәткәрләр тиз арада төзекләндерүгә керештеләр. Коммуналь шелтәрләр белән проблемалар җитәрлек. Республикада җылылык һәм су торбаларының 32% алыштырырга кирәк. Бу мәсьәлә төзелеш министрлыгы коллегиясендә дә күтәрелде. Ежегодная нагрузка на сети все возрастает. Ел сайын коммуналь шелтерләргә яңа йортлар бистәләр тоташтырыла. Бу аларның тиз тузуына китерә. Хәзер шелтерләрнең 32%-ын алыштырырга кирәк. Әлегә авария булган урыннарда төзекләндерү эше барышында ишек алларында су тутырылган техникалар торачак. Аларның адресларын диспетчерлык хезмәтләренә шалтыратып белә аласыз. Чулпан Касымова, Иван Сарафанов, Ләйсән Сәйитова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миннеханов Украина үзгәрешләр чорында дип аталган күргәзмәне карады. Ул Казанның Россия минем тарихым паркында урнашкан 10 залдан торган экспозициядә уникаль фото һәм видеолар, архив документлары тәкъдим ителә. Алар борынгы рус дәүләте барлыкка килү чорыннан алып, Украинаның бүгенгесенә кадәрге тарих кылычлаган. Чукындыру еллары, Малороссиянең рус дәүләтенә керүе, Екатерина II идәрә иткән чор, Бөек Ватан сугышы, Советлар Союзы таркалу, Донбасс фаҗигасы, Украинаның яңа чордагы тарихы, Россиягә яңа төбәкләрнең кушылуы, Кырымны кайтару. Әлеге мәгълүмат мультимедиа форматында бирелә. Экспозиция белән 24 февральгә кадәр танышырга мөмкин. Все, что происходит на Украине, история нашего государства, как и было становление, какие были ситуации. Это очень доступно, интересно подготовлено. Каждый из нас должен знать свою историю, особенно это касается детей. Бүген махсус Олимпиада бердәм уеннарының соңгы көне иде. Һәр спорт майданчыгында финал ярышлары, җиңүчеләрне тәбрикләү тантанасы узды. Олимпиада Россиянең 59 төбәге һәм Белоруссиядән 1000 спортчыны берләштерде. Алар барысы да мөмкинлеге чикле кешеләр. Бүген атлетлар белән очрашырга Россия Олимпия комитетының беренче вице-президенты Игорь Левитин да килгән иде. Махсус Олимпиада уеннарының соңгы көне хакында Инзилә Хусаинова.
Теннис тубы өстәл буйлап тәгәрәп китүгә үк йөрәк ешрак тибә башлый дулкынланам ди Ләйсән Зарипова. Әлеге спорт түре белән ул 7 елга якын шөгыльләнә. Иң төп тренеры да, яшәргә дәрт өстәп торучысы да әнисе. Мөмкинлекләре шикләнгән дип әйтергә телем дәйләми, чөнки монда мөмкинлекләре, возможностьлары, способностьлары бик зур балаларның. Монда инде бөтенебезне без ялкауларга дип әйтим инде мотивация бирә торган балалар. Теннис хәрәкәт тизлеген һәм игътибарлылыкны таләп итә торган уеннарның берсе. Монда көндәшеңнең һәрбер башкарачак адымын алдан уйлап кую да мөһим, шулай ук уенның тиз һәм кызу баруы да әлеге спорт түренә кызыксынуны арттыра. Бүген яшь спортчылар белән Россия Олимпия комитетының беренче вице-президенты Игорь Левитин да очрашты. Ул алар белән теннис уйнады, флорбол ярышларының финалын карады. Эти ребята, у них нет возможности каждый день тренироваться. Бу балалар һәр көн турнирларда катнаша, шөгыльләнә алмый. Шуңа күрә әлеге ярышлар зур мөмкинлек. Алар үзләрен күрсәтергә тырыша. Теләк булганда киртәләр юклыгын башкаларга да исбат итәргә вакыт. Ә без моның өчен уңайлы шартлар булдырырга тиешбез. Финалда Мәскәү һәм Санкт-Петербург командалары. Ольга Афанасьева флорбол белән 9 ел шөгыльләнә. Оста капкачы. Аның сизгерлеге һәм үткенлеге ярдәме белән бүген Мәскәү командасы җиңүгә лаек булды. Команда дружная. Командам бердәм, дус, тату, һәр вакыт ярдәм итәргә генә торалар. Спорт белән шөгыльләнә башлаганнан соң фикерләү сәләтем яхшырды. Үземнең хаталарымны күрә һәм аңлый башладым. Ярышларның соңгы көнендә 14 мәйданчыкта 18 спорт түре буенча иң-иңнәрне билгеләделәр. Махсус олимпиада 5 көн дәвам итте. Анда 1000 ярым спортчы катнашты. Иртәгә алар Казандагы ярышлардан матур тәэсирләр белән үз төбәкләренә таралышачак. Инзилә Хусаинова, Данил Филатов, Гадел Миндубаев. Яңа гасыр каналы. Казанларга фермер продукциясе элегрәк ялларда авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә генә тәкъдим ителсә, хәзер көн саен сатып алу мөмкинлеге бар. Башкаланың Иделбуй районында фермер утравы дигән кибет ачылды. Беренчесе Киров һәм Мәскәү районнарында урнашкан. Алар Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгы, шулай ук кече һәм урта эшмәкәрлекне үстерү корпорациясе ярдәмендә эшли башлады. Фермерларга уңайлы шартлар буенча кибет урынын һәм азык-төлек белән тәэмин итүчеләрне табарга булышканнар. Монда арча, кукмара, балтай, яшел үзәннән 20 җитештерүченең продукциясе куелган, сыр, ит, ярым фабрикатлар, камыр ризыклары сатыла, аеруча авыл каймагы, чүпрәсез пешерелгән икмәккә, пирогларга ихтыяҗ зур икән. Фермерлар өчен бу продукцияләрен сату өчен яңа майданчык булса, казанлыларга үзебездә җитештерелгән натураль продуктларны алу мөмкинлеге. Biz инде фермерларга шундый мөмкинлек бирәбез, халыкка үзләренең продукцияларын турыдан-туры сатырга ярдәм итәбез. Аларның продуктлары натураль булган өчен спрос бар халыктан. Нәрсә кирәк, шул табырга тырышабыз, шул фермерлар белән связьгә чыгып, аларны китертәбез монда. Наши фермеры создают кооператив. Безнең фермерлар кооперативларга берләшә, шулай үз продукцияләрен сатам. Бу бик мөһим әйбер, чөнки федераль үзәктә белдерүләренчә, фермерлар зур шәһәрләргә килеп үз товарларын саталарга тиеш. Аларга киртә куярга ярамый. Не должно быть препятствий для того, чтобы заходить в большие города. Габдулла Тукайның 140 еллыгына шагыйрьнең Арча районындагы музей комплексы үзгәртеләчәк. Юбилейна яңа кырлайда яр буенда төзекләндерәчәкләр. Туристларны анда тагын нинди яңалыклар көтәсең? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Татар сүзе конкурсы бу юлы иң кулачлысы булырга охшаган. Аңа 3000 гариза килгән һәм иҗади эшләр сыйфаты белән дә аерылып тора. Гаиләләр күп, яшьләр активлашкан, сөйләм теле камилләшә бара. Бүген жюри әгъзалары Татар сүзе бәйгесенә җибәрелгән эшләрне карады һәм шундый нәтиҗәгә килде. Иң яшь катнашучыга 2, иң өлкәненә 96 яшь. Алар җибәргән язмаларны 28 февральгә кадәр караячаклар. Беренче тәэсирләр турында Инзилә Хусаинова. Милләтемнең нурамында Энҗе ука чәчәге, сезнең кулда балакайлар, татарның киләчәге. Әби, кызы һәм оныклары Казаннан Мөхәммәд Галиевлар гаиләсендә туган тел, горыф-гадәтләр әнә шулай буыннан буынга күчә. Әлеге чылбыр өзелмәсә, милләт тә елларда сакланачак диләр. Иҗади гаилә номинациясенә әбием киңәшләре шигырын җибәргәннәр. Балаларыбыз кичкенәдән үк гаилә нәрсә ул, халкыбыз, динебез, безнең милли традицияларыбыз, мәдәниятебез нинди ул белеп үсәләр. Шул номинациядә ул артык сизелә. Быел 53 гариза килде. Нитеккән бөкелмәгем, чәчәкле дә, матур да,
Үстүндө милли кийим, сәхнәдә самовар, бишек, шигүле сөлге, мендәр тышлары. Төмән өлкәсеннән Азалия Зиетдинованың татарлыгы әллә каян күренеп тора. Туган телендә шигырьне дә яттан сәнгатьле итеп башкара ул. Жюри әгъзалары Себер татарларының сөйләмә хәңенә игътибар иткән. Бик ошады үзем язган шигырь дигән конкурста Себер татарларының үз телләрендә, үз диалектларында сөйләшүләре. Муитендә үзенең туган җиренә, туган теленә, үзе үскән, үзе өйрәнгән телгә, ана теленә, аның мөнәсәбәте дигән сүз. Табигатьтә үзенчәлекле. Бер көнгә шуңа сизегезме? Аның сөйләү манералары. Быел конкурска 3000-нән артык гариза килгән, шуларның яртысыннан күбесе шигърият номинациясенә, чөнки проза юнәлеше күпкә катлаулырак ди жюри әгъзалары. Прозада әлбәттә мәгънәви акцентларны кую шактый кыен. Аны аңларга кирәк. Андагы паузаларны тотарга, анда әлбәттә менә бу аларны әзерләгән өлкәннәрнең роле бик зур. Чит илләрдән Белоруссия, Төркиядән, Казакъстаннан катнашучылар бар. Күрше Башкортстан, Төмән, Самара, Ульяновск татарлары актив. Күбесенең менә остазлар артыннан ияргәне күренеп тора. Ә менә табигый ниндидер энергетика, харизма диләр бит инде. Менә мин үзем шул яклы. Конкурсның сайлап алу туры әле 28 февральгә кадәр дәвам итә. Эшләргә бәя биргәннән соң 30 җиңүчене билгеләячәкләр. Бәйгенең премиаль фонды 1 миллион сум. Инзилә Хусаинова, Роман Фенин. Яңа гасыр каналы. Бүгінге шундай яңалыклар иде. Хәзер рекламадан соң һава торышы. Аның белән сезне Иркә таныштырыр. Яраткан җырчыгыз Ришат Төхвәтуллин концертлары. 2 февраль Бугу Руслан, 3 Тольятти, 4 Самара, 5 Ульян, 6 Дмитровград, 8 Кузнец, 10 Иске Чүпрәле, 11 Буа, 12 Бойлар Сабасы, 13 Питрәч, 14 Балык Бистәсе, 15 Мамадыш, 16 Чистай, 17 Нурлат, 20 Азнакай, 26 Казан классик концерт, 27 Казан клубный концерт, 28 февраль Әлмәт. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты МИР Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все, этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Хөрмәтле театр сөюче дуслар, Сабир Өметбаев исемендәге Минзәлә татар дәүләт драма театры Казанда 20 февраль Валескар Камал театрында, 21 февраль Кариев театрында, 22 февраль Асинова мәдәният йортында, 23 февраль Әтнә театр бинасында. Билетлар театр сайтында. Рәхим итегез, яшь чикләве 12+. Исәнмесез, эфирда хатырышы чыгарылышым сүзне гәнәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Даниэл Мастер республика халкын яңа ел белән котлый һәм гыйнвар ахырына кадәр корпус җиһазы заказларына 20% ташлама бүләк итә. Тулырак мәгълүмат 267-166 телефоны буенча. Җөмһүриятебездә циклон хөкем сөрә. Температуралар күтәрелә, явым-төшемнәр көтелә. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә болытлы көн 7 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршаллы Алабугада кар явачак, температура 6 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида болытлы урыны белән кар 5 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта болытлы кар көтелә, температура 4 градус. Көньяк көнбатыштан Болгарбай Чүпрәлдә болытлы, явым-төшемнәр көтелми, 6 градус салкын. Чиста Нурлат Мамадышта урыны белән кар явачак, 5 градус салкын. Юлларда бозлау зинһар өчен игътибарлы булыгыз. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Горки Әмәт паркы һәм Горки метросы янындагы Новый Горки шәһәр паркы торак комплексында кулланышка тапшырылган һәм төзелеп килүче кирпеч йортларда фатирлар чиста һәм дизайнер эшләнмәләре белән тәкъдим ителә. Толырак мәгълүмат 2677-677 телефоны буенча Грань төзелеш компаниясы. Квартиры с чистовой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк. Новые Горки». 2-677-677. Санчи иммунитетны ныгытырга һәм көч кертергә ярдәм итәр. Кан әйләнешен яхшырту сыйфаты булганга, Санчи бөтен организмга уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны җайлый, баш авыртуын һәм хроник авыруларны бетерә, хәл кертә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Фармлент аптекаларында сатыла. Мәгълүмат өчен телефон 8-927-236-71-75, сайты sanchi.rf.
Merkezimiz Qozonda bulutlu, yağım-төшемнәр көтелә. Температура төнле һәм көндез 4-6 градус салкын. Җил төньяк көнбатыштан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 78%. Җирнең магнит кырым тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз.